Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилә Бирханова. Махсус хәрби операция зонасына зәйлеләр гуманитар ярдәм әзерләп озатуларын дәвам итәләр. Һәрбер җибәрүгә хәйриячеләр һәм зәйнең битараф булмаган кешеләре зур өлеш кертә. Бүген тылның ныклыгы бик кирәк диләр алар. Барысы да егетләр өчен, барысы да җиңү хакына зәйлеләр махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм җибәрүләрен дәвам итәләр. Зәйнең күп кенә оешма предприятиеләрдә бу эштән читтә калмаган. Заинский завод «Крекер» нам помог с печеньями, очень много будем по пути везде раздавать. Все организации, которые помогли, это Благострой, Горземехоз, еще магазин «Транзит». Ну, много, очень много помогло. Буйык белән шулай ук җиңел машиналар, квадроцикл җибәрәләр, буржуйка мичләре, маскировка шелтәрләре, азык-төлек һәм башка бик күп кирәк яраклар фурыга төялды. Төзелеш материаллары да анда бик кирәк ди волонтерлар. ОСП такталары алу өчен Кәрәкәс халкы тиз арада акча җыюга ирешкән. Жителям Кирекес огромное спасибо, они собрали большую сумму тоже. Закупили 100 ОСП, 100 больших фанер ОСП. Закупили 3 куба бруска и 3 куба бруска нам просто погранцы как бы предоставили. Якташ егетләр өчен кирәк яраклар белән бер рәттән хәрби госпитальләргә гуманитар ярдәм җибәрелде. Бу юнәлештә Закамия помощь госпиталям төркеме зур тырышлык күрсәтә. Госпиталь өчен култык таяклары, мендәр, матрас, юрганнар, медикаментлар, дәвалау мазлары һәм башка бик күп әйберләр җыелган. В эту погрузку у нас входит отправка продуктовых наборов, гигиенических наборов, аптечных наборов. Также мы отправляем пижамы, которые шьют наши соседние деревни. Это Слобода, Урсаева, Новоспасск и 9-я школа. Гуманитар йөкне төяүдә мәктәп укучылары, политехник колледж волонтерлары һәм башка бик күп битараф булмаганнар зур тырышлык күрсәтте. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. 12 декабрь иртәсендә гуманитар йөкне озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче солдат һәйкәле янында узды. Форум махсус хәрби операциядәге зәй егетләр өчен кирәк яраклар белән тутырылган. Ярдәмне җыюда зур тырышлык күрсәтүчеләргә район башлыгы рәхмәтен җиткерде. Чарага килгәннәр хәйр фатихасы белән йөк машинасы олы юлга кузгалды. Узган шимбәдә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында яңа ел чыршысын ачу чарасы узды. Олысы кешесе сәхнәдә барган чыгышларны күзәтте, чыршы утлары кабынуын көтте. Күңелле бәйрәм чарасыннан безнең репортаж. Елочка, гори! С Новым годом! С новым счастьем! Зәйдә төп чыршы утларын кабызды. Җырлы биюле чыгышлар белән Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында яңа ел тамашаларының тәүге чарасы узды. Бәйрәм яңа ел әкияте дип исемләгән сәхнәләштерелгән өзек белән башланды. Яңа ел кунагы Кыш бабай, Кар кызы белән әкият геройлары сәхнә янына җыелган балаларга аеруча ошады. Эй, бабай! Ешли без инде хәзер? Что же будем делать, а? Время-то новогоднее, а внуков все еще нет, да нет. Ничего страшного, мы его все равно дождемся. С Новым годом! Зәйлеләрне шәһәрбез кунакларын якынлашып килүче 2025 ел белән район башлыгы тәбрикләп, аның илебезгә тынычлык, җиңү алып килүен теләде. Яңа ел, яңа 2025 ел белән тәбрик итәм. Ул безгә күптән көтелгән җиңү көнен алып килсен. Сезгә ныклык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, эшегездә зур уңышлар. Яңа 2025 ел белән с новым 2025 годом, друзья. Үзәк чыршыны ачу тантанасын энергетик мәдәният сарайының сәнгать осталары, иҗат коллективлары, әкияти тамашалар, аерым чыгышлар белән ямьләндерде. Халык күңелле ял итте бу көнне. Аерым урында сату рәтләре, балалар өчен уен мәйданчыклары эшләде. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Су үслекләрендә барлыкка килгән боз катламы балыкчыларны гына түгел, бала чаганы да үзенә җәлеп итә. Ринат Фәрдиев ял паркындагы сулыкларда мәктәп укучыларының курыкмыйча боз өстендә йөрүләре күзәтелде. Бу уңайдан коткару хезмәтләре нинди эш алып бара? Җаваплылык кем өстендә? Тулырак киләсе материалда.
Вот знаете, да, то, что сейчас нельзя находиться на водных объектах, потому что толщина льда не позволяет. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре балаларга юка бозның никадәр куркыныч булуын аңлата. Көзге боз кату чыры алар өчен аеруча җаваплы. Калынлыгы 7 сантиметрдан кимрәк булган боз өстенә чыгу тыела ди коткаручылар. Видно, что местами его даже нету, одна вода. А там дальше, где люди проходят, где дети, там снег. Там не могут они понять, есть ли лед вообще или нет. Многие рискуют, проходят. Что не советую делать. Ренат Фәрдиев исемдәге парк сулыгында бозның калынлыгы 1,5-2 сантиметр дип белгечләр. Кайбер урыннарда хәтта су күренеп тора. Моңа карамастан бала чага боз өстенә керергә ашыга. Бу мизгелләрне төшереп алган фотолар социаль шелтерләрдә дә таралды. Коткаручылар нәкъ менә шушы вакытта әтиәниләргә аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. По этим нужно следить за своими детьми, не отпускать их, следить, чтобы они вовремя приходили со школы. Отслеживать тоже этот момент, проводить с ними беседы. Инспекторлар кыш беткәнче сулыкларда рейдлар уздырачак, ә инде бозда уйнап йөргән балаларны күрсәләр, эш прокуратурага кадәр җитәргә мөмкин диләр. Моңа карамастан балаларның күбесе бозда саклык чараларын яттан беләләр. И мы не сможем выбраться, потому что эта одежда, она тяжелая, и она нас утащит вниз, а не вверх. По-другому Бог будет заставлять нас тонуть, особенно с грузом. Инспекторлар тагын бер тапкыр бик куркыныч чор булуын искәртә. Татарстанда боз астына китү очраклары да булган. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Эти мамины все. Вот эта мама вышивала. Гулькин авылында яшәүче Галина Литовченко мәрхүм әнисенең кул эшләрен күз карасыдай саклый. Мендәр тышлары, ашъяулыклар, крестиклап чигелгән сөлгеләр, алар барысы да аның туган нигезендә урын алган. Хәзерге буш нигез балачак хатирәләре турында сагынып сөйлисе генә кала ди Галина ханым. Бу гаиләдә милли гореф-гадәтләргә, бәйрәмнәргә карата хөрмәт кечкенәдән тәрбияләнә. Отдельно гора у нас для Троицы было. И хорошо вот это там играли всякие игры. На Троицу веники ломали, ну вот это хоровод играли особенно. Вот сейчас мы продолжаем. На каждую Троицу мы ходим с подружками на гору. Туган нигездә ак морҗалы миш әле дә сакланган. Кайчандыр әнисенең 5 балалы гаиләне тәмле ризыклар пешереп сыйлаган мизгелләрне Галина ханым әле дә хәтерли. Скотину держали много, печку топили, печки варили свиньям, для скотины картошку, как бы еду варили, и для себя варили. Все, печка спасала нас. Мы голодно не выросли. Кадерле кешеләреннән калган сандыклар, тарихи савыт-сабаларда кадерле монда. Раньше мама пироги когда пекла, не через мясорубку, а тут рубала, топорчик был маленький. И мясо тут рубали все, и капусту солили. Гулькин авылының һәр йортында тарих, милли кыйммәт яши. Этот поясок у нас вообще передается из поколения в поколение по женской линии. Светлана Янькова да әти-әнисеннән калган әйберләрне кадерле ядкәр итеп саклый. Чуаш милли киемнәре, чигелгән күлмәк итәкләре, сөлгеләр якты бер истәлек булып яши. Әнисенең тарихи чемоданы да алар өчен бик кадерле әйбер. Данный чемодан очень для нас дорог в том, что наша мама ездила на торф. Менә шулай телне, милләтне, гореф-гадәтләрне саклап киләчәк буынга җиткерүдә, тарих чылбырын өзмичә гасырларга тапшыруда бергә дус һәм тату булып яши бирәләр Чуваш авылы Гулькиндә. Кыва-кыва карзенсем хам булами, карлак сине ларзада юрлами, карлак сине ларзада юрлами. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Басма матбугатка язылуның санаулы көннәре генә калып бара. 2025 елның 1нче ярты еллыгы өчен Зей факлары һәм Новый Зай район газеталарына тиз арада язылып калыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.